Бер атнадан Татарстан халыкара дәрәҗәдәге тагын бер мөһим вакыйганы кабул итәргә әзерләнә. Казан Digital Week форумы. Программага дистәләгән эшлекле очрашу, фикер алышулар кертелгән. 4000 квадрат метр мәйданда 140 оешма IT тармактагы иң алдынгы эшләнмәләрен тәкъдим итәчәк. Форум Казан Экспо күргәзмәләр залында узачак. 85 чара планлаштырылган. Кайберләре май башыннан уздырыла. 140 мең кешене кулачлаган 10 вебинар оештырып, Татарстан өчен уйлап чыгарылган иң яхшы IT проект ияләрен бүләкләгәннәр инде. Хәзер мәгълүмати технологияләр өлкәсенә эшмәкәрләр һәм галимнәрне җәлеп итү бурычы тора. Фәнияка игътибар итәбез. Елы да бителән шундый яңа стратегия Россия күләмендә, яңа указлар, яңа юнәлешләр һәм республика күләмендә рәис инде бу елны фәнни-технолог елы дип куйды. Узган ел форумда 36 килешү төзелгән. Чит ил программаларын үзебезнекенә алыштыру буенча зур эш башкарганнар. Мәсәлән, быел дәүләт тармагындагы 83 мең эш урыны Россия операцион системасына күчерелгән. Бу планлаштырылганның 55% дигән сүз. Быел халыкны киберһөҗүмнәрдән саклауга күбрәк игътибар итмәкчеләр. Вопрос персональных данных, кибербезопасности. Хәзер кешеләр интернетта мошенниклар тузагына күп эләгә. Телеграм аша шалтыратуларга ышанып, зур суммаларны бер белмәгән кешегә күчерәләр. Хәзер бит телефонга банк карталарда медицина анализларының нәтиҗәләре дә беркетелгән. Димәк, халыкның белеме җитми. Форумда бу юнәлештә эшне көчәйтү өчен яңа алымнар уйлап табырга кирәк. Медицина, мәгариф, сәнәгатьтә яңа технологияләрне куллану буенча түгәрәк өстәлләр үтәчәк. Авыл хуҗалыгы секциясе өчен Казанга 22 белгеч чакырганнар. Өчесе Һиндстан, Македония һәм Үзбәкстаннан киләчәк. Бу замана шартларында ферма һәм кырда эшләргә, кадрлар кытлыгы вакытында кирәкле белгечләр әзерләргә ярдәм итәр дип ышаналар. Истән карап, яңгыр кайсы җирдә яуган, җил нисегрәк искән, нинди культураны кая утыртырга, нинди удобрение күп мәлештә кертергә икән мөмкинчелек бирәчәк. Менә VR-очки дигән әйбер, ул быелгысы көндә техникумнарда, институтларда, университетларда кулланыла торган студентлар белән. Алар быелгы ул күзлекне киеп, реальный форматта басуда, техникада эшләргә мөмкинчелек бирәләр. Быел Татарстанда IT тармак 200 миллиард сум керем китерер дип фаразлыйлар. Форумда катнашырга теләк белдерүчеләр 6 сентябрьгә кадәр экрандагы сайт аша гариза калдыра ала. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.